Башкорт халкының борын-борындан келген милли ризыктарының бири бул курмас. Мына курмас ул кыздырылган бойдай. Бойдайды ошайтып кыздыралар. Бул инде кыздырылган бедим. Мына кул тирмәнендә тарталар. Мына ошон тишегенә алып, хәзер мына мин әйләндерәм. Һәм мына ошо калынган бойдайлар 10 булып төшәләр. Вакланып. Шуны еп, бал белән, май белән вакып, эшкә барганда хатта, әгәр дигәндә һунарга изгәннәр күбрәген. Шул һунарга баргандар инде, азык ризык бер дигәч урынны әзала, икенчедән туклыклы, өченчедән үзебезнең саф натуральный аш. Ул бик файдалы, бүтүн бойдайдан битенде тарттырылган. Шуңа күрә унда бүтүн микроэлементтар, бына калий, цинк, магний унда күп. Булар барыһы кешегә төрле шарттарда организмдың дөрес эшләвен тәэмин итә инде.